Сәлам дуслар, миннән сиңа сәлам тапшыруының эшен башлап, һәммәгезгә дә ихластан имин көннәр телим. Студияда гадәттәгечә мин Галия Гимаддинова. Электрон почтабызда бүген 2 котлау хаты. Әйдәгез аларны укудан башлап китик. Мин укытучы һөнәрен игенче һөнәре белән чагыштырыр идем. Игенче кичкенә генә орлыкларны туфракка шәшә. Армый-талмый җирне ашлый, эшкәртә. Шулай зур авырлык белән иген үстерә. Ул үстергән игеннәр бөтен халыкны сөендерә. Укытучы да нәни баланың күңеленә яхшылык орлыгы шәшә, белем бирә, тәрбияли. Бала үсеп җиткәч, алган тәрбиясен, белемен кулланып, халкына хезмәт итә. Шундый олы дәрәҗәгә лаек булган шәхесне якташыбыз Асия Юсуповна Ишмуратованы матур 65 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан 1991 елгы 9 А чыгарылышы сыйныф укучылары котлыйлар. Асия Юсуповна белән беренче очрашуыбызны бүген дә хәтерлибез. Көләч йөзе, ягымлы күз карашы һәм тыныч тавышы белән барыбызны да үзенә каратты. Күңелләребезгә ачкыч тапты. Менә шулай зур сабырлык белән безне белем диңгезенә алып кирип китте. Безнең укытучыбыз дәресләрне мавыктыргыч, кызык итеп алып бара билде. Ул безнең арабызда берәр нинди аңлашылмаучылык килеп чыгуын, авырап китүебезне яки кәефсез чагыбызны бик тиз сизеп ала иде. Һәр вакытта ихтибар белән тыңлый, юлата, ярдәм итә иде. Без үзебезнең олы күңелле укытучыбызны хөрмәт итәбез. Һәм дистәләгән еллар үтсә дә, бүген дә сагынып яшибез. Кадерле укытучыбыз, апабыз, рөхсәт итегез сезне юбилеегыз белән котларга. Аллаһы Тәгалә сезгә озын, гыйбадәтле, саулыклы гомер бирсен. Олы туган көнегез белән котлыйк әле. Бүләк итик алсу гөлләрне. Телик әле сезгә якын итеп, киләчәктә матур көннәрне. Эш гамәлең сезнең маяк кебек. Киңәш сүзегез булды таманга. Мәрхәмәтле үзегез, сыкландыра кулларыгыздан гөлләр тамганга. Ак бәхетләр бирсен сезгә Ходай, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын сезгә алгы көндә куанычлар белән яшәргә. Хөрмәтле Асия Юсуповна, 1991 елгы чыгарылыш 9 А сыйныф укучылары исеменнән юбилеегыз хөрмәтенә матур җыр бүләккә юллыйбыз. Бәйрәмегез котлы булсын. Yerim uylanır, küpme sular akkan ikendi. Mini yazmış, kayda yırtmadı, tırmış yolların üzü ütsen edip. Üte gümür, gümür üte, tırmış yolun minde ütem. Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütem. Üte gümür, gümür üte, tırmış yolun minde ütem. Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütem. Bala şağım kaldı, yaşlık üttü. Bırılıp qarayım, olar indi artta. Yer yüzünde yaşayan her bir can iske düşüredir varsın bu hakta. Üte gümür, gümür üte, tırmış yolun minde ütem. Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütten.
үтә, туктап тора алмый. Үтенем мин үткән юлыма. Yıllar үтә, гомерләр кыскара, алдагысы бары Ходай кулында. Үтә гомер үтә, тормыш юлын миндә үтә. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтә. Үтә гомер үтә, тормыш юлын миндә үтә. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтә. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтә. Алдагы котлау хатыбызны біз Иске Кулатка районы Орта Терешка авылыннан, Ягудиннар гаиләсеннән алдык. Нәҗия Абдулхаковна, тормыш иптәше Рафат Бариевич, бала аныклары белән үзләренең якын дуслары, күркәм райондашыбыз Нәҗия Латифовна Ямашеваны бүген каршылаган 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан котлыйлар. Нәҗия Латифовна белән безне исемнәребез генә түгел, ә инде күп еллык матур дуслык мөнәсәбәте бәйләп килә. Укытучы һөнәрен бик акыллы, сабыр кешеләр генә сайлыйлар. Нәҗиябез шундыйларның берсе. Аралаша башлагач ук безнең теләкләребез, уй-фикерләребез бер булды. Гаиләләребез авыр чакларда да, шатлыкларда да бергә булды. Ә син кылач җаеп каршы алырдай, моң-зарларны таратырдай, барлык йөрәк серләрен сакларлык, ышанычлы һәм якын дустыбыз булдың. Авыр чакларда үз мәшәкатьләреңне читкә куеп, күз ачып йомганчы дусларың янына очып килеп җитәсең һәм ярдәм кулы сузасың. Безнең сагышларны үзеңнеке кебек кабул итәсең. Узак еллар дәвамында сыналган дуслыгыбыз белән без чын мәгънәсендә бәхетлебез. Туган көнең белән котлый әле, бүләк итик алсу гөлләрне, телик әле сиңа якын итеп киләчәктә матур көннәрне. Дус туганнар, хезмәттәшләр котлый, эш тормышта әле яшнә син, балаларың, якыннарың игелеген күреп, бәхет, уңыш гизеп яшәсин. Дустыбыз, гомерләрнең иң якты балкышы, яшьлектә дип әйтсәләр дә, шигәләргә салкын җилләр, карылар сибеп иссәләр дә, бала оныклар гөрләп үссәләр дә, әмма нәкъ менә хәзер безнең гомеребезнең иң матур чагы дип уйлыйбыз. Нәкъ менә хәзер без аның тәмен белеп яши башладык, һәм сиңа ничә яшь кенә булса да, йөрәгең гел яшь булып калсын. Балкып яшә, якын дустыбыз. Бәхет телик әле сиңа яңа язлар туганда, моң сагышлар барысы да таралсын еракларга. Сөенеч кенә китерсен сызылып аткан ал таңнар, йөзләрең гел көлеп торсын, сүнмәсен алсу нурлар. Куанычлар алып килсен, көтеп алган ай, еллар, авырлыклар артта калсын, бәхеттә үтсен көннәр. Рәхмәт сиңа дустыбыз барысы өчен, без бик шатбыз синең булуга. Тагын артсын дуслыгыбыз көче, һәр вакытта бердәм булырга. Хөрмәтле Нәҗия Латифовна, Ягудиннар гаиләсе, Нәҗия Абдулхаковна, тормыш иптәше Рафат Бариевич бала оныклары белән бергә хәзер генә яңгыраган сүзләре, якты хисләре чираттагы җырда да дәвам ителәчәк. Яшәү мизгеленең матур бәйрәме белән сезне тагын бик күп тапкырлар сезгә гомерегезнең бәйрәмнәрен каршы алырга насыйп булсын.
акланабыз, уңышларны саны ялгыштан акланабыз. Узак гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Узак гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Акча дибез, байлык дибез, һаман тормыш куабыз, сөю эзләп, бәхет эзләп, яшәү тәмен тоябыз. Узак гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Узак гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Дуслар белән, туган белән бик кадерләп вакытны, яшигәле дөньяларда бүлеп кайгы шатлыкны. Узак гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Узак гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Без мәңгелек түгелләр. Кадерле дуслар, тапшыруыбыз азагына якынлашты. Күркәм хатын-кызлар бәйрәменә бары тик 2 көн генә калып бара. Якыннарыгызны котларга онытмагыз. Языгыз, ә без җиткерербез. Киләсе очрашуларга кадәр хуш, сау булыгыз.